نحمده سبحانه وتعالى على نعم تتولى كالأمطار ونشكره شكرا عباده الأخيار ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. İnşallah bugün şuşa özümüzün Kur'an-ı Kerim kitabının ayetlerini okuruz. Bu kitapta Allah Subhanahu ve Teala bütün meselelerine cevap verdi. Bu kitap muciza. O bütün Türk kişiler bilen söyleşe, hem bütün Türk kişilerge en hayırlı, en gerekli cevapların biri. Hem bugünkü günde cemaat tınışsız vakitler, şunda SVO bara, başka türlü yerlerde Müslümanlara karata düşmanlık көрсәтәләр. Palestina kardeşlerimizni haman da әле изәләр, шигәләр. Менә шушы вакытта ничек үзебезне тотарга кирәк? Безнең бүгенге көндә нинди хәл, киләчәктә нинди хәл булырга мөмкин, без белмибез. Менә шушындый чиракларда без үзебезне ничек тотарга, ничек бәләкәй көч белән зур көчләрне ничек җиңәргә мөмкин, моның турында иншалла без бүген аятларны укыйбыз. Һәм шулай ук бу аятлар төрле менеджерларга, үзе бер команда белән эшли торган кардәшләребезгә, нидер бизнесны кыра торган кешеләргә монда бу аятларда җавап булачак. Бу аятлар җәмәгать Талут исемле бер патша ниләрдә, яһудиләрдә булган. Һәм ул үзенең гаскәре белән, кафирләр белән чырашып, алар белән сугышканда, аның гаскәреннән киләчәктә пәйгамбәр буларак Дауд исемле бер солдат чыга. Һәм ул менә бу сугышны җиңәргә ярдәм итә. Ягъни бу сугыш вакытында бик зур өлеш кертеп, инде мусульманнар җиңәләр. Һәм менә бу алар турында тарих. Бакара сүрәсе 2-нче сүрә, аның 250-нче аят нәкъ менә бу тарихның ортасында. Бүген кайтканда Коран-ы Кәримнәребезне ачып, менә бу аятларны без сезнең белән тагын бер кат карарбыз, чөнки җомга вакытында әлбәттә bütün хикмәтләрен, бу аятларда булган bütün хикмәтләрне әйтеп бетереп булмый. Без сезнең белән бары тик кайбер хикмәтләрен генә кагылырбыз, өйрәнербез. Шушы Талут исемле патша яһудиләрнең, Израильнең патша инде, алар ул вакытта бүгенге Израиль түгел инде, әйме? Алар мусульманнар булганнар, әйме? Бер Аллаһка ышанганнар, изгеләр булганнар. Шушы гаскәр белән барганда үзенең гаскәре була. Тәфсирләрдә әйтелгән 80 мең кеше якынча булган. Һәм алар барганда бу аларны имтихан итә. Аларга сезне Аллаһ Субханаһу ва Тааля имтихан итәчәк. Менә хәзер без барган җирдә юлда бер елга булыр. Шушы елгадан бер үк су эчмәгез. Кем моннан су эчсә, ул минем гаскәрдән булмый, ул бездән түгел. Ә кем инде анда бер йотым гына җибәрсә була. Шундый шарт куя. Һәм беләбез, бу тарихны беләбез, әйме? Алар инде шушы елга килеп җиткәндә күпчелеге, ягъни күпчелек шушы гаскәрнең күпчелеге су эчә башладылар. Бары тик бәләкәй генә төркем. Хадислар буенча бәлким Бадр сугышында булган 313 кеше күләмендә бер хадис буенча. Ягъни калып шушы кешеләр генә су эчмиләрдә. Һәм бу Талут исемле үзләренең гаскәр башлыгының әмерен тыңлап, шулай калалар. Җәмәгать, монда мөһим булган сүз. Хәзер әзрәк кенә аңлатабыз. Әгәр дә сез Бакара сүрәсен укыган булсагыз, Бакара сүрәсендә күренә, Бакара сүрәсе исеме дә бит инде Бакара, әйме? Сыер мәсьәләсе. Ягъни яһудиләр гел дәвамлы үзләренең пәйгамбәрләр белән, үзләренең җитәкчеләр белән бәхәсләшеп каршылык китерәләр. Нәкъ бүгенге көндә шикелле. Менә бүгенге көндә дә шундый кардәшләребез бар. Син аңа әйтсәң ак, ул сиңа әйтә кара.
Сен айтсаң қара, ол сеңа айта ақ. Сен бір деп айтсаң, ол сен екі деп айта. Сен екі деп айтсаң, ол бір деп айта. Яғни сен дұрыс мы, жоқ мы, ансы мұхим түгел. Міне жетекшілерге, имамларға қаршылық кетіре тұрған бір мұсылмандар бар. Мына мындайлар турында, яғни бұлар енді шушы хәллә булалар. Яғни яһудилар шушы вакытта үзләренең пәйгамбәрләргә каршылык китерә торган кавым була. Һәм Талут инде гаскәр башлыгы буларак аңны. Әгәр дә мин булар белән барсам, теге гаскәр белән күрешкән вакытта нәрсә була? Бәхәс була, даймы? Ә син нигә булай әйтәсең, син нигә тегеләй әйтәсең? Шуңа гади гына имтихан куяймы? Су içmezsiz. Yani bularının su içəsi kilə bit. Su içəsi kilə, əlbəttə su içəsi kilə. Qaskar bara, jəyəv baralar, organlar su içəsi kilə. Həm şuşunday imtihan koyup, Allah da tarafından bu imtihan koyula da, bular indi imtihanı tutmağaç, tigi ölüş imtihan tutmağanları kitələr. Yani şulay qalalar bari tik Allah'ın əmrinə buysınğanları gına qalalar. Sabırlıq күрсәткәннәре қаралар. Әмірнің нинди икәнлегенә бір ниндидә ихтибар бермей торган кешеләр қалалар, әйме? Су битендә, әйме? Яғни нәрсә инде анда су эчим әле, әйме? Мөһим түгел, сиңа гаскәр башлыгы әйтте эчмәскә, эчмисең. Шундыйлар гына калып, инде дәвам итәбез. Һәм алар йылганы теге якка чыккач, әйтәләр, шуларның теге якка чыкканнардан инде бәләкәй генә төркемнән әйтәләр, астайзу билlah, қалу ла тaqana lana al-yawma bijaluta wa junudih. Безгә бүгенге көндә инде шушы Җалут белән сугышырга бернинди көч калмады ди. Кайберләр әйтәләр, әйме? Күз алдына китерегез, башта 80 мең барадыр. Елга янына килделәр, имтихан, күпчелек гаскәр теге якта кала, хәзер бу якка чыга бәләкәй генә төркем 300 мең кешеме, 1 мең кешеме белмибез, әйме? Хадис буенча, ул хадис анда төрле фикерләр бар. Әйтик, бәләкәй генә төркем теге якка чыгалар да әйтәләр, без инде булай мондый бәләкәй төркем белән буларны берничек тә җиңә алмыйбыз дип әйтәләр. Кайберләре. Башкалар әйтәләр, қалу астайзу билlah, қалу лазина язуннуна аннаху мулақуллах. Аллах белән очрашырга теләгәннәре, ягъни иманнары ныклы булганнары әйттеләр. Каммиятин қалилатан алабат фиятан касиратан биизниллах валлаху ма'ас-сабирин. Алар әйтәләр, карагыз, ничәме мәртәбә булды? Бәләкәй генә төркем зур төркемне җиңде Аллаһның рөхсәте белән. Шулай әйтәләр. Ягъни монда ике дәрес безгә, әйме? Беренчедән, менә шушы Талутны тыңнаган командада да әле икегә бүленә, әйме? Кемнәре иманнары ныклы булган, алар әйтәләр, без җиңәчәкбез Аллаһның рөхсәте белән. Һәм аларның ук арасында булалар, без инде бер нәрсә булдыра алмыйбыз дигән кешеләр, ягъни бер команда эчендә. Әйме, мәсәлән, ниндидер бер бизнесны ясыйбыз. Шушы команда эчендә дә ике төрле, алар бөтенесе максатка бара торган кешеләр, ләкин аларның эчендә дә ике төрлесе була. Кемдер ышана, кемдер ышанмый. Һәм ышанганнары нәрсә әйтәләр? Ничәме мәртәбә Аллаһның рөхсәте белән бәләкәй төркем, зур төркемне җиңгән. Без бөтенебез белә торган Бадр сугышы, әйме? Бөтенебез беләбез. 300 кеше, 1000 кешене. Булар җиңелчә, тегеләр кораллар белән. Һәм башка төрле күп сугышлар булды, күп төрле вакыйгалар булды, кашан бәләкәй төркем, зур төркемне җиңә Аллаһ Тәала ярдәм итсә. Безгә иң якыны сезнең белән моны вакыт буенча Бөек Ватан сугышы. Бөек Ватан сугышында, әйме? Бөтен Европа берләшеп килә, бөтен Европа, әйме? Анда немецлар гына түгел, анда бөтенесе булган. Анда итальяннар да булган, французлар да бөтенесе булганнар. Иң көчле кораллар белән, танклар белән, самолетлар белән, аларның пулеметлар белән мин сезгә мисал китергән идем. Немецларның, теге вак фашистларның
ул сугыштагы булган пулеметларны бүгенге көндә кайбер илләрдә армияларда әле кулланалар. Яни һаман да әле бүгенге көндә дә әле ул заманча тора. Теге вакытта ничек булган, әйме? Теге 80 ел элек ул нинди корал булган, әгәр дә ул бүгенге көндә дә әле кайбер армияларда аны менә дигән дип кулланалар. Менә шушындый көч белән килгән вакытта безгә монда, әйме? Инде сугышның башында бөтен иң көчле гаскәрләрне бетергәндә, монда инде әбиләр, бабайлар гына калган вакытта балалар, әйме? Нәрсә булды? Җиңделәр биизнилләх. Аллаһның рөхсәте белән безнекеләр җиңде. Аллаһның рөхсәте белән. Андый мисаллар бик күп җәмәгать. Булар да әйтәләр, күпме мәртәбә шулай булды. Без дә иншалла җиңербез. Һәм монда тагын бер нинди безгә дәрес бар. Бер кашанда гаскәрнең күплеге, гаскәрнең осталыгы мөһим түгел. Бер кашанда команданың, сез бизнес эшләгән вакытта команданың күплеге, команданың осталыгы мөһим түгел. Нәрсә мөһим? Биизнилләх. Аллаһның рөхсәте белән генә бара. Аллаһның рөхсәте белән сез ике кеше белән дә зур бизнесны эшләй аласыз. Әгәр дә Аллаһның рөхсәте булса, һәм моңа иман булырга тиеш. Яни бу Талутның гаскәрдәге булган мусульман кардәшләребез бер-берсен үгет насихат итәләр. Борчылмагыз. Бер-берсен үгет насихат итәләр, бер-берсенә шуның белән үгетләр белән ярдәм итәләр. Һәм кашан булар очрашалар Талут белән дә килделәр, күз алдына китерегез, хәзер булар килделәр, анда 300 мең күпмедер кеше килделәр, бик зур гаскәр тора, әйме? Меңнәгән кеше торалар. Аларның арасында бик көчле шушы Җалут исемле аларның бик көчле ни була? Солдат була инде, буларның башлыгы инде, әйме? Шулар янына килгән вакытта мусульманнар нәрсә әйтәләр? Стаизу билла Раббана фри алейна сабран ва саббит агдамана вансурна алал каумил кафирин. Булар дуа кылалар. Яни каршына баскан вакытта инде соңгы эш менә килдек, бастык, дуа кылалар. Эй Раббым, афри алейна сабран. Африх дигән сүз тутырып бетер безне сабырлык белән. Яни сабырлык каян килеп чыга? Аллаһтан. Бездән түгел, әйме? Аллаһтан сорыйлар. Син безгә сабырлыкны бир. Васаббит агдамана. Һәм безнең аякларыбызны нык тот. Безнең аякларыбыз нык торсын. Без кашып китмик. Безгә ярдәм ит. Вансурна алал каумил кафирин. Һәм безгә шушы кафирләргә көч-куәт бир. Менә шушы җәмәгать 250-нче аят. Истә калдырыгыз. 2-нче сүре 250-нче аят. Кашан булса да, нинди авырлык булса да, безнең кардәшләребез СВОда монда, Палестинада, башка җирдәме, кайда булсалар, әгәр дә безнең каршыбызда көчле дошман тора икән, шушы дуаны укыйбыз. Я Раббым, безне сабырлык белән тутыр, аякларыбызны нык кыл, һәм безгә кафирләргә карата ярдәмне бир дип дуа кылабыз иншалла. Шушы дуа белән булар киләләрдә Аллаһның рәхмәте белән җиңәләр. Ничек булды җәмәгать? Бадр сугышында. Шулай ук хәтерлисез, әйме? Кем сирага җири дәресләргә? Бадр сугышында 300 кеше килде, инде буларны бетерәләр дип уйлаган вакытта алдылар да җиңделәр. Ничек җиңделәр? Аллаһ субхана ва тааля әйтә, кашан инде без аларга ярдәм бирдек, кашан аларны җиңделәр, һәм без Даудка патшалык бирдек, хикмәт бирдек, һәм аны үзебез теләгән әйберләр белән өйрәттек. Аннан соң Аллаһ субхана ва тааля шушы гаскәрдән Даудны пәйгамбәр булып чыгара. Гади гына җигет иде. Ул гади гына җигет шушындый зур ярышта, шушындый зур сугышта ярдәм итеп, шушы сугышны бәреп чыккан вакытта Аллаһ субхана ва тааля аны гади гына кешедән пәйгамбәр кыла. Яни шушындый зур дәрәҗә бирә. Аллаһ Тәала кемне булса да арабыздан күтәрергә мөмкин. Монда дәрес бар. Кем булса да. Без аны күрәбез, бәләкәй генә җигет әйме. Ләкин ул как пәйгамбәр шикелле булырга мөмкин. Ана җигетләр утыралар, яшьләр. Әле карыйбыз, нәрсә инде ул не?
институтта гына укыймы? Бәлки ул 5 елдан соң, 10 елдан соң китәчәгәйме? Бәлки ул безне иманга индәшәк. Бәлки ул зур эшләр эшләячәк. Без белмибез аны. Аллаһ Тәала монда шуны да күрсәтә. Һәм мөһим соңгы аят җәмәгать карыйбыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәала әйтә: "Астагфиру билләh. وَلَوْلَا دَفَعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضُهُمْ بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ وَلَكِنَّ اللَّهَ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْعَالَمِينَ." Аллаһ Тәала әйтә: "Әгәр дә без шушы дөньяда бер кешеләрне икенче кешеләр белән туктатмасак идек, бу дөнья бузылып бетер иде." Ничек ул? Әгәр дә Аллаһ Субханаһу ва Тәала мондый кагыйдә куймаса иде, әгәр дә яхшы кешеләр начар кешеләрне җиңмәсәләр иде, дөнья һичшиксез Аллаһ Тәала әйтә: "Ла фасадатил арду." Җир бузылып бетер иде. Чөнки башта берәү бер җирне үзенә ала, анасын зуррак җирне ала, олигарх була, тегеләй, булай, буларны талый, тегеләрне талый, акчаларны җыя. Гитлер барлыкка киләйме? Кешеләрне үтерә башлый. Әгәр дә Аллаһ Тәала әйтә: "Без кагыйдә куймасак идек, шуларга каршылык куя торган кешеләр барлыгын, ул дөнья инде әллә качан бетер иде." Ибн Касир шушы аятны аңлаткан вакытта хадис китерә. Хадистә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Аллаһ Субханаһу ва Тәала бер мусульман хөрмәтенә аның 100 мең күршесен саклый." Бер мусульман хөрмәтенә аның 100 мең күршесен саклый. Безнең мәсәлән монда Алабуада күпме? 100 мең дә юк бит, 100 мең юк бездә. Бер чын мусульман булса, бер. Аллаһ Субханаһу ва Тәала бөтен шәһәрне саклап кала. Бәла казалардан. Шуның өчен кая да булсак, без мусульман булсак, без Аллаһ Субханаһу ва Тәала чын хакыйки рәвештә Аллаһ Тәаланы Раббыбыз дип белсәк, аңа ибадат кылсак, чын мусульманнар булсак, Аллаһ Тәала бәлки безнең белән бәрәкәт бирәчәк, бәлки безнең белән шушындый авыр шаклардан ярдәм бирәчәк. Инде җәмәгать бүген бийек ватан сугышы искә төште. Шушы сугышта да безнең әби-бабайларыбыз изге кешеләр булганнар, монда яшәгәннәр, монда калганнар, авылларда калганнар. Аларның иманнарының бәрабәренә Аллаһ Субханаһу ва Тәала бәлки җиңүне биргән. Шуның өчен инде бөтенләй җомганы ассызыклап алабыз. Беренчедән Аллаһ Субханаһу ва Тәала безгә әйтә, күрсәтте мисал, бер зур эшне эшләргә телисез икән, күплек белән аны эшли алмассыз. Күплек белән бер нәрсәне эшләп булмый. Сыйфат белән, иман белән була, иман байлыклары белән була, буйсыну белән була, тәртип белән була, бердәмлек белән була. Икенче төрле килеп чыкмый. Күплек белән чыкмый. Җалутның Җалут инде кафирләр, Талут мусульманнар, Җалутның гаскәре бәлки 1000 мәртәбә зуррак булган. Җиңелде. Иманлы булганнарга беренче дәрес, әйме? Икенче дәрес моннан дуга белән бөтен нәрсә бара. Дуга белән әгәр дә булса, безнең көчле команда, әгәр дә ул команданың ышаныч бар, һәм дуга белән барса, Аллаһ Тәала нинди булса да чиракта җиңүне бирәчәк. Аллаһ сакласын җәмәгать, авырлыклар килмәсен безгә, килсә менә шуларны искә төшереп, шушы Аллаһ Субханаһу ва Тәала безгә инструкция калдырды. Менә монда бөтен нәрсә әйтелгән. Менә шулай эшләгез ди. Шулай эшләсәгез, нинди булса да чиракта ярдәмемне күрерсез, дип әйтте Аллаһ Субханаһу ва Тәала.